Масса күләм мәгълүмат чаралары бүген катлаулы шартларда эшли. Шуңа да карамастан республикада газета, журналларга язылу, радио һәм телевидение аудиториясе арта дип искәртте Татмедиага визиты вакытында Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин. Ул Татарстан китап нәшриятының әдәби кафесы Тәртип радиосы эшчәнлеге белән танышты. Татмедиа акционерлык җәмгыяте генераль директоры Шамил Садыйков Салават күпере һәм Ялкын журналлары редакциясе каршында балалар өчен оештырылган Татмедиа Junior проектын тәкъдим итте. Дәүләт советы рәисенә Ялкын журналы брендлы бүләген тапшырды. Фотографлар берлеге рәисе Рамил Гали үз фотостудиясе эшчәнлеге белән таныштырды. Фәрит Мөхәммәтшинның Татарстан премьер-министры булып эшләгән чакта төшерелгән архив фотосурәтен бүләк итте. Татарстанның күренекле шәхесләрен фотосурәткә төшерү студиясендә фотосессия оештырды. Дәүләт советы рәисе журналистларга тәнкыйть һәм халык тормышы проблемаларын ачыктан-ачык җиткергәннәре өчен рәхмәт белдерде. Медиа өлкәсендә нәтиҗәле эшләүчеләргә Татарстан дәүләт советының рәхмәт хатларын тапшырды.